MTV. Сәлем татлыларым, сәлем баллыларым, хәлләрегез ничек, тәмле тамакларым. Сезне сәламлим мин, Рамил Шарапов. Бүген татлы тема Эскимо көнен билгеләп үтәбез. Җырчылар туңдырма ошарга ярата микән? Баллы ризыкка ничек карыйлар? Хәзер белербез. Тормышта барда, балда, майда булып бетә алмый. Мәсәлән, Лилия Хайруллин өчен бүген тозлырак көн. Топ клип хит парадыннан төшеп кала. Топ клип хит парады кагыйдәләренә тугры калып, яңа катнашучыны каршы алабыз. Әйтеп куям, үпкәләтмибез. Хәзер үк тавышлар юллыйбыз. Там сағынам, көрәм дип яныңа талпынам. Уйларымда хаман яныңа, ұшар кыштай канат кагынам. Телефоннан хәбәрләр көтәм, кавышулар мин өмет итәм. Синсез үткән көнем яман су, гомерләр гүя агым су. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам, кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кышып сөярмен, сине эзләп көттем диярмен. Йөзеңә назлы җил булып мин, кояш нуры булып ягылам. Хыялымда хаманда, артларыңнан синең тагылам. Минем бәктем өчен син туган, синнән башка тормыш юк заман. Давыллап аламда бер тынам, уфукта таралыр ак томан. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам, кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кышып сөярмен, сине эзләп көттем диярмен.
Сагнуларым чигеннен аша, сине уйлап таңнарым ата. Беләм, тоям, сизәм, шатланам, тиздән менә сөеклем кайта. Олы юлда минем күзләрем, күп җыелды сөйләр сүзләрем. Син булганда мин бик бәхетле, уртак итик шушы бәхетне. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам, кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кочып сөярмен, сине эзләп көттем диярмен. Лилияна Ирназарованың «Сағыну шексіз». Шуңа күрәдер, топ клип хит парадында «Сағындым» жыры юғарыға ұмтылуын дәвам ете. Қарайбыз, өзімнің де қарайсы келе. Күңелләрем мөлдерәмә, сагышым сыймый җанга. Күңелем ачар кышманы, ашкына синең янга. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым Синсез ничек кенә синсез икән гомер юлларын үти. Киңлекләремдә саксык булып күренәм мин, керәсең төшләремә. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым нихәл итим. Синсез ничек кенә синсез икән гомер юлларын үти. Сагынуым чиктән ашты, елыйм да җырлыйм менә. Шушы якты дөньяларда кирәк миңа син генә.
Nişek gene sensiz iken ömür yollardan ötüp Sağındım min bek sağındım Sağındım nihal edip Bir haberine yirkemsin seni Kupmak edip Sağındım canım Sen seni kupmak edip Юлия һәм Илнар Кыддусовлар туңдырма яраталар. Балалар белән кафега барсак, ашамый кайтканы юк дип көлде Илнар. Юлия исә үзе пешергән торт һәм шәк-шәкне яратып ашауларын да сөйләде. Кыддусовлар, буларның барысын да кушып ашасаң, ничек тәмле буладыр, Ашап карагыз әле. Без клипларыгызны карыйбыз. Jingil tarta birgeleşip paratlar Kişiye de bu turmuşta kirek bitpar kanatlar Kişiye de bu turmuşta kirek bitpar kanatlar Dağ mingenden ıklı kirek birbirine paratlar Balkıp yaşar için kirek her kimge par kanatlar Dağ mingenden ıklı kirek birbirine paratlar Balkıp yaşar için kirek her kimge par kanatlar Әйдә Куддусовларны чакырабыз. Әйдә. Uzun durmalı yıllarda zor tayanış paratlar Aşıklarga bəxit üçün kirek bitpar kanatlar Aşıklarga bəxit üçün kirek bitpar kanatlar Dağ mingenden ıklı kirek birbirine paratlar Bakıp yaşar üçün kirek her kimge par kanatlar Yazmış yerinde kişini yırak yaklarga Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklardan Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda Dağ mingenden ıklı kirek birbirine paratlar Balkın yaşar üçün kirek her kimge par kanatlar Dağ mingenden ıklı kirek birbirine paratlar Balkın yaşar üçün kirek her kimge par kanatlar Balkın yaşar üçün kirek her kimge par kanatlar Dağ mingenden ıklı kirek birbirine paratlar Balkın yaşar üçün kirek her kimge par kanatlar Рифат Зарипов хатыны пешергән эремчекле бөккәннәрне ярата. Менә туңдырманың шоколадсыз гына ашыйм Рамил алып килерсең диде. Рифат, миңа да хатыныңның пешергән пироглары бик ошар иде кебек. Бер кунакка чакырып сыйларсың әле. Әйдә иртәгә.
Нәрсә булды, ник алмыйсың? Студияда мен жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамларда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кирдең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Бары син дип яши йөрәк. Хит парадыбызда синең хакта клибы белән катнашучы Ринат Тей туңдырмай ярата. Ләкин без җырчыларга аны чамасы белән генә ашарга кирәк шул. Җылытып, ләкин күп ашыйм дип сөйләде ул. Җылыткач ул коктейль була бит инде, Ринат. Шуңа күрә трубочка белән. Ну син мине аңладың.
Урал һәм Азали Рашитовларга да тукталып үтик. Урал абый туңдырма ашамый икән, тавышын саклый. Ә менә Азали ханым вафлисын гына ярата. Рашитовларга кунакка барсагыз, күчтәнәчне дөрес сайлагыз. Син дип клибы белән алар сезнең экраннарда. Төнге йолдызларга карыйм, син дә карыйсыңдыр ул. Якты йолдызларны саныйм, син дә саныйсыңдыр ул. Якты йолдызларны саныйм, син дә саныйсыңдыр ул. Син дип, син дип, син дип, син дип тибә минем йөрәк. Син дип, син дип, син дип, чөнки син миңа кирәк. Син дип, син дип, син дип, синнән башкаларны күрмим. Син дип, син дип, син дип, синең кебекләр сирәк. Вәгъдәләшкән идек, дустым, аерылган минутларда. Йолдызларга карыйк диеп, бик сагынган чакларда. Йолдызларга карыйк диеп, бик сагынган чакларда. Син дип, син дип, син дип, син дип тибә минем йөрәк. Син дип, син дип, син дип, чөнки син миңа кирәк. Син дип, син дип, син дип, синнән башкаларны күрмим. Син дип, син дип, син дип, синең кебекләр сирәк. Син дип кенә тибә йөрәк, син дип өзелә үзәк. Барлап гомер итәр өчен, син генә миңа кирәк. Барлап гомер итәр өчен, син генә миңа кирәк. Син дип, син дип, син дип, син дип тибә минем йөрәк. Син дип, син дип, син дип, чөнки син миңа кирәк. Син дип, син дип, син дип, синнән башкаларны күрмим. Син дип, син дип, син дип, синең кебекләр сирәк. Син дип, син дип, син дип, син дип тибә минем йөрәк. Син дип,
Алмаз Мирзаянов баллы ризық ярата. Қара яндырып шәй ішкеннен соң татлы ризық ашап қоям. Туңдырма турында әйтіп тә тұрмайым. Қышқы суықта да ашайым минан деп келді Алмаз. Алмаз, аша, салқын ғына тидіре көрме. Клибіңні қарай келі. Тұрмышны сынамайбыз, тұрмыш безне гел сыный, қайғыларны гел санайбыз, шатлықларны санамай. Қайғыларда бір шуларда, шатлықларда бір тұрмыш, юққа бір шалап тұрмышны, көрмей қалмағыз ялғыш. Ей достым, ник бір шыласың? Тұрмыш матур бит ул. Сиңа матур инде бүтін нәрсәң бар бит. Уфалла деген тауышқан, құшылар қаша қамышқа. Түсе жүрек түзе икен, іші тулы сағышқа. Деген тауышқа, құшылар қаша қамышқа. Түсе жүрек түзе икен, іші тулы сағышқа. Қырылған шулай бұ дүния, таң атада кеш була. Бүгін қайғыға шумасын, ертеге шатлық тула. Суқмақ аша кешкендеден, ұңға да сұлға қарайым. Түште әлләні көрсем де, ақ бәқітлерге юрим. Уфалла деген тауышқан, құшылар қаша қамышқа. Түсе жүрек түзе икен, іші тулы сағышқа. Уфалла деген тауышқа, құшылар қаша қамышқа. Түсе жүрек түзе икен, іші тулы сағышқа. Уфалла деген тауышқа, құшылар қаша қамышқа. Түсе жүрек түзе икен, іші тулы сағышқа. Уфалла деген тауышқа, құшылар қаша қамышқа. Түсе жүрек түзе икен, іші тулы сағышқа. Марат Шайбаковның туңдырмаға әлләні есі кетмей. Әміне, үйде қойнатылған желек варенесі. Маратаның үшін тауларыны көшерге әзір деп сөйледі. Аңды-мынды Урал таулары көшіне башласа, аптырамассыз достар. Әліге экраннарда
Ашыкма араны үзәргә клибы. Үзмәгез араны. Клипларын карыйбыз. Жыйыныдың китәргә яшьләрең күзеңдә мин генә түгел бит әрнисең үзеңдә әлегә аралар бер генә адым бит син минем яшьлектән яраткан ярым бит араны үзәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмасылар алар минем күк яратмас үзелгән аралар яңадан ялганмас шулай кирәк дисәң хушлашып китәрбез син мине мин сине бәхетсез итәрбез ят ярлар янында сагынып саргайып üzülüp ялганып гомерләр үтәрбез араны үзәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмасылар алар минем күк яратмас үзелгән аралар яңадан ялганмас Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бугай. Yılama yılıysan Sin şulay tiledin Min birgen bəxetinin Qaderin bilmedin Dünyada yarlar köp Sina da mina da Sin bulmaz ul mina Ul bulmaz Саклаганнарда гына мәхәббәт саклана. Араны үзәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмасылар алар минем күк яратмас үзелгән аралар яңадан ялганмас үзелгән аралар яңадан ялганмас Кешеләр кибеткә кергәч, туңдырманың шоколадлысын, вафлилысын караса, Мәскәү кызы Динар Рәхимова кыздырылганын карый. Ишетәсезме, кыздырылганын. Җырчы шундыйны гына ярата. Кафега барсам да десертка шуны алам ди ул. Динара, кыздырылган туңдырма түгел, кыздырылган бәрәңге ашарга кирәк. Файдасы күбрәк. Шан мине. Йолдызларны күктән күргәндә минем йөрәгемнең түрендә яшисең торасы
Фирүзә Париж улы белән рәхәтләнеп туңдырмашы. Әмінә кызының исе дә китмейкен. Зур савытлы туңдырма алып, аның өстенә карлыган вареньесы салып ашыйм диде җырчы. Ну, Фирүзә. Фирүзә хит парадыбыз буйлап алга омтыла. Клибын карыйбыз. Автор башкаручы Фирүзәгә дә чират җитте. Җырларга тиң ярым дип моңланучы Фирүзә баллы ризык ярата. Ләкин фигура турында онытырга кирәкми, артыгын ашамыйм диде җырчы. Шулай да Эскимо көнендә Фирүзә рәхәтләнеп туңдырма ашыячакмын диде. Ә без клибын карыйбыз.
Киләсе резидентыбыз Әнвәр Нургалиевны кішкене вақытта Рәйсә апасы каникулға Уфаға қонақ қалып келе тұрған була. Шунда туңдырма шарғағына бара идем, шәһәр қарғат түгел дип күлді Әнвәр. Но, Әнвәр, хәзер Казанға да шуңа гына киләсеңдер әле. Әнвәр, Татарстан туңдырмасы бит ул. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шебер. Үбішу, күрішу, ұшырашулар туйдырды инде. Нәрсе тәқдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче хәтле уйныйбыз. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең башың булды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы озаграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйнамый. Яргалама, кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Бор булмады. Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Нинди җырчы исегезгә төште? Дөрес, Вадим Захаровка да тукталып үтик. Җырчының клибы өчен 13-20 номерына тавышлар кабул ителә. Юллагыз гына. Уралган авыл кичке рәхәткә, керәсе килми нинди күңелле. Өздереп уйный гармуннарыбыз, гөрли урамнар бәйрәм шикелле. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып,
Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Киң урамнарда тар иде безгә, тик ятуларны белмәдек бердә. Узган чагында гармуннар белән кызлар күзләрен алмады бездән. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Төшләргә керә капка төпләре, кышын-тын яуган кар бөртекләре. Куркытмадылар хәтта салкыннар, кулдан төшмәде бер дә гармуннар. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Белә идегез микән? Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар гаиләсендә ике кыз үсеп килә. Алар белән кая гына барсак та туңдырма ашыйбыз. Ә булай миңа Ләйләм пешергән татлы ризыклар тәмлерәк дип сөйләде Рөстәм. Шуңа да алар сөю назларында яшидер дә. Клипларын карыйбыз. Sırasalar minən yollarına alır, var mı senin aşık bir yarın? Әллә кайдан сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. Уйламыйча торган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, ә минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел.
түшедің де құшық жайып шықтың қаршыма. Яшын бүгін сию назларында, рәхмәтлімін сиңа барсына. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөйеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгән. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөйеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгән. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгән. Менә ул абсолют лидер. Жаны кайым клибы белән Азали Зиннәт топ клип хит парадының беренче баскычында. Клибын карап үтик. Күлеп кірдің язмышыма, рәхмәт укыйм Ходаема. Сине мин гөл ышатам кояшка, син баһадир батырчын, иртирмез диңгезләрең, илле капитаным. Кагыласым минем килә, синең көчле иннәреңә. Синең янда сайрар булбуллар,
Топ-клип тапшыруын тәмамлык. Туңдырма ашау ашамауга карап түгел, тормышыгызда татлы мизгелләр гел булуын теләп, мин Рамил Шарапов сезнең белән саулашам. Пока.